мәсьәләгә килеп җиттек. Ничек туган соң Марсель Хәким улы Сәлимҗанов куйган спектакльләр? Репетицияләр ничек узган? Гомумән, нинди булган ул? Без үзебез бу сорауларга җавапны белмибез. Чөнки сәхнәдә басып торучыларның берсе дә Марсель абый белән эшләгәне булмады. Шуңа күрә без бүген килгән кунакларыбыздан, коллегаларыбыздан шул серләрне ачарга сорарбыз. Аның янәшәсендә эшләгән, аның белән аралашкан кешеләрдән, сакланган видеоматериаллардан Марсель абый хакында күбрәк белергә тырышырбыз. Марсель Сәлимҗанов истәлеге. Сәхнәдән 20 ел буе төшмичә уйналган спектакль. Гөргөри кияүләре! Абый! Абый, давай инде, пожалуйста, җәме! Алмалар, чияләр, кызарып пешәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Чын, чын әйтәмен, чын әйтәмен, арбагым. Гөргөри, давай, сиңа сүз. Хөрмәтле тамашачылар, бөек режиссерыбыз Марсель Хәкимовичның куелган спектакльләре театрыбызның алтын фондында алар күпләр. Ә Гөргөри кияүләре шуларның берсе. Туфан Миңнуллин тарафыннан язылган Гөргөри кияүләре спектакле Марсель менә шулайрак куйды. Туфан килеп укыды, коллективка бер дә тәэсир итмәде пьеса. Анда бик наивный, бик гади генә икән, ниндидер событиеләр дә юк диделәр. Ләкин Марсель Хәкимович аның ниндидер йөземен күреп алган күрәсең. Спектакльне куярга ул үзе алынды. Һәм спектакльне кешеләренә карап, типларына карап, амплуаларына карап бүлгәләп чыкты. Еллар үтте, күп кенә артистлар алмашынды, әмма менә спектакльне беренче чыгаручыларны, премьера уйнаучыларны бүгенге көндә дә минемчә сагынып искә алалар. Фирдәүс Хайруллин, Вера Минкина, Нәҗибә апа Ихсанова, Дания Нуруллина, Илсөя Тухватуллина, Фәридә Сафина, Әсхәт Хисмәтов, Искәндәр Хайруллин, Карагыз, ягырак. Наил Дунаев, Ну, ягырак. һәм мин, Ябалаков Евграф Трофимович. Ул залда утырып репетициялар алып барганда, аның йөзенә бөтен ни уйнаган артистларның бөтен ниләре, хисләре чыгадыр. Аның белән репетировать итү бик кызык иде. Ул максатны әйтә белә иде. Ул мизансценаларны кора беләдер. Һәм ул әйтәдер, артист сәхнәгә чыкканда ни өчен чыкканын, нәрсә әйтергә теләгәнен белеп булсын. Марсель Хәкимович Казанга институтны бетергәннән соң диплом спектаклен куярга кайтты. Шул вакытта ул Котырган акчалар дигән Островскийның пьесасын алды һәм шунда миңа да әзрәк кенә кечкенә генә рольдә катнашырга туры килде. Беренче мәртәбә яшь артист. Менә анда безнең Хәлил әкә Җәлиловлар, СССРның халык артисты, Фатыйма апа Ильскийлар, Фуат Халитовлар, Габдулла Шамовлар катнашты. Бу искиткеч шәп актерлар иде. Ләкин менә яшь актерга караш шундыйрак, яшь режиссерга. Аны бик тыңлап тормыйлар, я соңга калып киләләр, я шаулыйлар, сөйләшәләр. Шуннан соң Хәлил әкә Җәлилов карап-карап торды да, бер вакыт чакырып алган ул аны да. Кара әле, энем, синең бит болай спектаклең барып чыкмаячак. Син болай эшлик әле, әйдә бер хәйлә кырыйк әле. Мин бер 20 минутка иртәгә соңга калып киләм. Син репетицияне туктат та, мине сүгә башла, каты итеп, нык итеп. Мин сине народный артист СССР дип кенә тормам. Бу рольдән төшерергә дә могу дип әйт, мине сүг, нык итеп сүг. Һәм шулай эшләде Марсель. Һәм әлбәттә мин шул вакытта яшь актер аптырап торган идем, әйтәм, нинди сүзләр әйтә безнең бөек артистларыбызга. Әмма ләкин шуннан соң тәртип булды, беркем дә соңга калучы булмады, һәм Марсельнең менә дигән диплом спектакле. Ринат әфәнде, Котырган акчалар. Ринат әфәнде, сабыр, сүз монда Диләфрүз турында бара, причем Әбҗәләнов монда. Кара, онытып киткәнмен бит әле. Без бит милли театрда эшлибез. Безгә туган телне сакларга, милли рухны үстерергә кирәк. Яшерен батырын түгел бит. Соңгы вакытта сирәк булса да без бик үк матур булмаган хәлләргә очрыйбыз. Әйтик, теле ачылып килә торган яшь кенә бала белән әти-әнисе рус телендә генә сөйләшәләр. Нишләп татарча да сөйләшмисез? Нигә балагызга татар телен дә өйрәтмисез дип сорагач, аннан ни файда? Татар теле белән нинди институтка керә дә, татар теле белән кая бара ала ул дип җавап бирәләр. Аңлыйсызмы? Без туган телебездә сөйләшүдән файда эзли башладык. Өч тәңкәлек файда булмаса, без туган телебездә сөйләшергә теләмибез. Безнең балаларыбыз инглизчә, французча, немецчә сөйләшә, урысча сөйләшеп, урысны сата, япон телен өйрәнә, ә татарча сөйләшергә теләк юк. Әллә вакытлары юкмы? Ә Марсель абый университетта юрфакны да тәмамлады. Мәскәүнең данлыклы ГИТИСын да тәмамлады. Россия күләмендә спорт мастеры да булды. Һәрвакыт төрле милләт кешеләре белән дә аралашты. Ә, туган телен онытмады. Милли рухын югалтмады. Менә кая килгән соң андый көчле рух? Әлбәттә, совет мәктәбеннән түгел. Ул рух аңа әти-әнисенең, әби-бабасының тәрбиясе белән сеңгән. Ләкин милләт ул тел белән генә чикләнми. Аның башка яклары да бик күп. Әйтик, Марсель абый үлеп татар көйләрен ярата иде. Җәй көне балыкка баргач, учак янында су буенда утырганда, Аюп, җырла әле бер дип сорый иде. Аюп дип без мәрхүм Наил Аюповка дәшә идек. Ул искитмәле матур тавышлы, тумыштан җырчы булып туган артист иде мәрхүм. Аюп җырлап җибәрә иде. Улап, акырып түгел, шыпырт кына. Йөрәгеннән чыккан хисләренә ияреп, ул ак суларын, кандыр буйларын җырлый иде. Аюп җырлый иде, Марсель абый җылый иде. Аюп җырлаганда Марсель абый гел җылый иде. Күз алдыгызга китерегез, Марсель Сәлимҗанов җылап утыра. Юк, үксеп, бәргәләнеп түгел. Ул җырны тыңлап, уй-фикерләренә чумадыр иде. Күзеннән ике мөлдерәмә тулган күз яше агып төшә иде. Аның җыры да матур булган. Аюп та шәп җырлаган. Ләкин бу әле Марсель Сәлимҗанов дигән шәхеснең ни дәрәҗәдә нечкә күңелле, йомшак күңелле булуын тасвирлый торган әйбер. Кеше үлә. Кемдер бүген, кемдер иртәгә, кемдер бер елдан соң. Үлемсез кеше юк. Менә үлгәч кешедән соң идея кала. Идея яши. Менә аны бер нишләтеп тә булмый, идеянең башын кисеп булмый, ә ул идея теге кешенең эшен дәвам итә, аның исемен мәңгеләштерә. Еш кына зур шәхесләр турында сүз чыкса, пессимист, скептиклар авызыннан мондый фикер ишетеп була. Незаменимых нет, диләр. Минем аларга җавабым бер. Да, незаменимых нет, но есть неповторимые, кабатланмас шәхесләр. Безнең өчен кадерле шәхесләр. Акареев, Тинчурин, Сәйдәшев, Марсель Сәлимҗанов безнең өчен неповторимый да, незаменимый да. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сугу, ышанмау, иң җиңел юл. Театр кешегә кешедә өмет уятырга тиеш, яктылыкка өндәргә тиеш, мәхәббәт уятырга тиеш, көлдерергә тиеш, елатырга тиеш. Менә театрның вазыйфасы. Менә мин уйлыйм, шушы күп әле эшләргә насыйп булыр, ләкин театрыбызның төп бурычы менә шушы. Без халкыбызны беркайчан да начарлыкка өндәмәдек. Без халкыбызны беркайчан да менә без беттек инде, без каушап калдык инде дип әйтмибез. Без әйтәбез, дөнья әйбәт ул, барыбер якты көннәр киләчәк, барыбер безнең халкыбыз Рәсәй кебек, Татарстаныбыз да әйбәт яшәячәк. Такой народ не должен умереть, такой народ не имеет права плохо жить. республика! Да здравствует татарский народ! Да здравствуют все люди, которые проживают на нашей земле! Да здравствует татарское искусство! Да здравствует татарский театр! Спасибо, друзья!